Кешкі 9 арты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеші, хәзір болашақ темалар турында. Соңғы сессия депутатлар жайғы ел алдынан нинди кануннар кабул итте. Мы всегда говорили о засухоустойчивых культурах всегда и о вопросах мелиорации. Я бы не стал вот так оценивать работу наших коллег. Парламент утырышынан Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Гаризалар язылган, форма алынган әтиләгән мәктәпкә бара алмыйлар. Нишләптер безнең балаларыбызны алмадылар. 178 бала менә шушындый хәлдә басып торабыз, нишләргә белмичән. Нишин Салават күпере халкы беренче класска баручы балаларын үзләренең мәктәпләренә бирә алмый. Бу хакта Алия Хәйретдинова. Бар балдаклар кияләр бит. Һәр халыкны, һәр милләтне бары тик гаилә генә саклый. Казанда мәхәббәт һәм тугрылык көнен ничек бәйрәм иттеләр? Бу хакта Рания Абдрахманова. Хаваның пішірануы құрылық білән көрәш юллары бюджет оқшаларын соқшыл тұтмау. Бұл бүгін Дәулет Советінің 23-ші отырышында көтерілген түп мәсәлелер. Сессияда президент Рустам Минниханов та катнаша. Күн тәртибендә барлыгы 17 мәсьәлә иде. Республика хисап палатасы мәктәпләрдә туклануны оештыруда тәртип бузучылыкларына юлыгу турында да җиткерде. Казна акчаларының соқшыл тотылмауы әйтелде. Гидрометеорология һәм әйләнә-тирәне күзәтү идарәсе белгечләре исә соңгы елларда экологияның начарлануын да сызыклый. Парламент сессиясеннән Фәйрүзә Мәҗитова. Hayırlı gün, hürmetli депутатлар. Бүгінгі сессияның күн тәртибенә чыгарылган мәсьәләләр азрак, ә бәхәсләр шактый булды. Җәй эссе килгәнгәме һава торышына карата депутатлар тарафыннан игътибар аеруча зур. Алар гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсе эшчәнлеге турында чыгыш тыңлады. Соңгы елларда Казанда һаваның пычрануы күзәтелә. Елгаларда да шундый ук хәл. Казан су зәй елгалары пычранган, сәбәбе органик матдәләр. Чыгыш ясаучыга депутатларның дәгъвасы бар. Һава торышын дөрес әйтмисез диләр. Когда гидрометцентр научится дать Кайчан сез төгәл итеп һәм узак вакытны күздә тотып фораз бирә башлыйсыз. Бездә бу ел эсселек, шуның аркасында корылык. Әгәр без моны алдан белгән булсак, әзерләнеп торыр идек. Наблюдение проводится не только на метеостанции. Без станцияләрдә генә түгел, маршрут буенча да тикшерү алып барабыз. Барлык бертөкле культураларны да тикшерәбез. Сүзгә президент кушыла. Ул корылыкта һава торышын форазлаучылар гаепле түгел ди. Мы 2 раза КЧС провели, и все решения, которые мы принимаем согласованно. Значит, я бы не сказал, что в данном вопросе его вина. Другое дело, нам надо, как бывший заместитель министра сельскохозяйства, значит, мы всегда говорили о засухоустойчивых культурах всегда и о вопросах мелиорации. А если мы только Захарова будем обвинять, но в рамках вот той работы, которая есть, оснащенности и прогнозов, значит, то, что есть, он дает. Республиканың хисап палатасы җитәкчелеге дә узган елгы эшчәнлеккә нәтиҗә ясый. 400-дән артык оешманы тикшергәннәр. Бюджет акчаларын сакчыл тотмауны һәм дәүләт милкеннән файдаланганда кагыйдә бозуларны ачыклыйлар. Зыян 3 миллион сумнан артып киткән. Мәктәпләрдә туклануны оештырганда да хилафлыклар табылган. По результатам контрольных мероприятий необходимо отметить. Тикшерү нәтиҗәләре мәктәпләргә азык-төлек илтүчеләрнең вакытында китереп җиткермәүләре, бәяләрен үзгәртүе, азык-төлек төрлелеген тәэмин итмәүләре, саклану тәртибен бозулары, ветеринар таләпләренең үтәлмәүе ачыкланды. 23 кешене административ җаваплылыкка тартканнар. Җинаять эше дә ачылган. Одно уголовное дело по факту недопоставки определенных форм в парке имени Мусы Джалилева в Мензелинске. Парламентның ярты еллык эшчәнлегенә Фәрит Мөхәммәтшин нәтиҗә ясады. Депутатлар 150-гә якын мәсьәлә караган. Кануннар кабул итүдән тыш ил хөкүмәтенә Россия дәүләт думасына мөрәҗәгатьләр әзерлиләр. Бу корал сатып алу яшен арттыру, салымның патент системасын куллану һәм сәнәгать парклары резидентлары өчен ташламаларга кагыла. Ряд принятых законов имеет ярко выраженную социальную, антикризисную направленность, реализует положение посланий и иные инициативы президентов Российской Федерации, Республики Татарстан. За прошедший период депутатами принято лично 2970 человек. Рассмотрено 6126 обращений наших избирателей. Бүген депутатлар җир кодексына үзгәрешләрне хуплады. Ул эчке туризмны үстерү өчен кирәк. Табигать кочагында туристларга ял итү урыннары булдыру өчен эшмәкәрләргә җирне аукцион уздырмыйча гына бирүне күздә тота.
Муниципаль районнарда территорияларын инфраструктурасын һәм матди техник базасын үстерүгә, өстәмә рәвештә туристлар җәлеп итүгә Татарстан Республикасы үсеше өчен уңай икътисади нәтиҗәгә китереләчәк. Бу дәүләт сайтының язгы сессиядәге азакка утырышы иде. Киләсе атнадан депутатлар җәйге ялга китә. Август ахырында я сентябрь башында кабат җыелачаклар. Һәм ил конституциясенә кертелгән төзәтмәләр нигезендә республика кануннарын үзгәртү эшен тәмамларга җыеналар. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Беренче сыйныфка барачак 200-гә якын балага үз яннарындагы мәктәптә урын юк. Салават күпре 1 микрорайонындагы әтәниләр өчен шундый проблема килеп туган. Алар зур борчуда, күбесе инде мәктәп формалары һәм башка кирәк-яракларны алып мәктәпкә баласын әзерли дә башлаган булган. Хәзер кая барачаклары, белем алуның нинди юлы бар? Бу сорауга җавап алыр өчен ата-аналар Казан мәгариф идарәсе вәкилләре катнашында узган җыелышка килде. Олия Хәйретдинова дәвам итә. 182-нче мәктәпкә ата-аналар җыела. Кулларында паспортлары бар икән, кертәләр, булмаса кире боралар. Бу кешеләр зур борчу белән килгән. Салават күпере микрорайонында яшәп, балаларын үз яннарындагы мәктәпкә 1-нче сыйныфка бирә алмыйлар. Быел 1-нче сыйныфка баручы 178 балага урын юк. Ата-аналар фикеренчә, аларга тиешлесен Залесный, Осиново, Яшел үзәннән килеп укучы балалар алган. Зур шешәк бәйрәме белән шушы мәктәпкә 1-нче сыйныфка кызыбызны илтербез дип. Әмма ләкин 182-нче лицейның директоры нишләптер безнең балаларыбызны алмадылар. 178 бала менә шушындый хәлдә басып торабыз, нишләргә белмичән. Без формалар алган идек инде. Әтиәниләргә шундый информация шалтыратучылар булган, безнең балабызны, пожалуйста, кертеп торыгыз әле прописка, без үзебезнең мәктәпкә, сезнең мәктәпкә эләгәсебез килә дип. Мы проживаем на закрепленной территории. Баламның хокукларын яклыйсым килә. Без 182-нче мәктәп янында яшибез. Ни өчен без балаларны 1-нче класска 4 чакрым ераклыкта урнашкан мәктәпкә йөртергә тиеш? Быел 182-нче лицейда 2400 укучы белем алачак. Проект буенча 1200 урын каралган булса да, 2 сменада укыйлар. 1-нче сыйныфта 6 параллель булачак. Аларга 36-шар бала тупланган. Башка урыннар юк. Исемлеккә кермәгәннәргә күрше бистәдә урнашкан 2 мәктәпкә гариза язарга тәкъдим итәләр. Салават күпере 2 микрорайоны моннан бик яхшы күренә. Әмма анда җәяү бара башласаң, 50 минутлап вакыт кирәк ди ата-аналар. Әле бу җәй көне. Кышын, карлы искертләр буйлап, бу вакыт бермә-бер артырга мөмкин. Казанның мәгариф идарәсе җитәкчесе автобуслар вәгъдә итә. Анда балалар белән мөгаллимнәр дә йөриячәк дип ышандыралар. Мин 189-нчы лицейга мөрәҗәгать иткән идем инде, әмма бүген миңа электрон хат аша урыннар юк дип җавап кайтардылар. Бер әйтәм, бүтән кабатламыйм. 188-нче, 189-нчы лицейның берсен сайлыйсыз икән, иртәгә үк барып гариза языгыз. Урыннар булачак. Кемдер альтернатив тәкъдим белән килешә, кемдер бош тарта. 1-нче сыйныфка баручы балалар исемлеген тикшерергә кушалар. Ата-аналар фикеренчә, анда Салават күпере бистәсенә катнашып булмаганнар күп. Мәктәп директоры белән бөтен документларны, балалар списокларын күтәреп карадык. Андый балалар саны бик әз. Һәм аңларга кирәк инде бу балалар һәм әтиәниләр иң беренче чиратта заявление биргән, гариза язганнар мәктәпкә, һәм инде директор аларны кабул итмәскә мөмкин түгел. Сүз полиция, МЧС, хәрби хезмәткәрләрнең балалары турында бара. Алар мәктәпкә беренче чиратта кабул ителә. Аннан соң абыйсы яисә апасы бу мәктәптә укучыларга өстенлек бирелә. Шул рәвешле чит бистәләрдән 182-нче мәктәпкә беренче сыйныфка 19 укучы киләчәк. Возможности нашего лицея не позволяют принять. Лицейның мөмкинлекләре шикле. Башлангыч мәктәптә 20 сыйныф булырга тиеш. Без 40-мы тутырабыз. Әле алай гына да түгел, 14 башлангыч сыйныф укытучысы җитми. 3 сәгать дәвам иткән җыелыштан соң да уртак фикергә килмиләр. Кемдер 182-нче мәктәптә 3-нче смена булдыруны таләп итә, кемдер башка мәктәпләргә йөртүче автобуслар санын арттыруны сорый башлады, ә кемдер прокуратурага гариза язмыйча булмас дигән фикер белән кайтып китте. Проект буенча Салават күпере бер бистәсендә 3 балалар бакчасы, 2 мәктәп булырга тиеш. Бакчалары төзелгән, мәктәп әлегә берәү. Бу катлаулы проблема аларның икенчесе төзелсә генә хәл ителәчәк. Олия Хәйретдинова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Бердәм дәүләт имтиханында 100 балл җыючылар саны буенча Татарстан алдынгылар рәтендә бары тик Мәскәү өлкәсе Санкт-Петербургтан гына калыша. Республикада иң күп баллны 256 чыгарылыш сыйныф укучысы җыйган. Бу узган ел белән чагыштырганда 17 кешегә күбрәк. Иң яхшы нәтиҗәләр рус теле һәм рус әдәбиятыннан. Татарстанның 32 районында 100 баллны бер имтиханнан алганнар. Алдынгылар рәтендә Казан, Чаллы һәм Әлмәт районы 2 фәннән бер юлы 200 баллны 11 укучы җыйган. Россия фән һәм Мәгариф министрлыгы шундый мәгълүмат җиткерә.
Балалар Россия президенты белән туры элемтәдә бүген Татарстанның актив яшь үсмерләре видео элемтә форматында Владимир Путин белән аралашты. Олар большая перемена, зур тәнәфес бөтен Россия конкурсының финалына узучылар. Татарстанны бәйгедә 8 укучы, 6 кыз, 2 малай тәкъдим итә. Алар сайлап алу турларында катнашып, 12 юнәлеш буенча сынауларда узган, фән һәм технология, сәнгать, иҗат, журналистика, тарих кебек өлкәләрдә үз осталыкларын да күрсәткән. Бөтен илдән катнашкан 1 миллион 1000 бала арасыннан финалга 639 укучы чыга. Хәзер алар арты халыкара балалар үзәгендә. Бәйгенең соңгы этабында командаларга тупланып, үз проектларын тәкъдим итәчәкләр. Җиңүчеләр зур тәнәфес поездында Мәскәүдән Владивостокка кадәр сәяхәткә дә барачак. Соңгы тәүлектә Россиядә тагын 25 мең якын кешегә ковид диагнозы куелган. Иң күп авыручылар Мәскәүдә 6 меңнән артык очрак, Мәскәү өлкәсендә 2581, Санкт-Петербургта 1937, Башкортстанда 196. Татарстанда соңгы тәүлектә тагын 42 кеше коронавирус юктырган. Аларның 17се хастаханәдә, 25-е өйдә дәвалана. Республикада 621,145 кеше вакцина ясаткан, шуның 408,783 икенче дозасында ала. Татарстанда вакцина ясату өчен өстәмә пунктлар ачылачак. Бу хакта Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Президентның матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова сүзләренә караганда, республикада прививка ясатырга теләүчеләр шактый, шуңа да яңа пунктлар буш тормаячак. Татарстанда вакцинага кытлык юк. Лилия Галимова кафе, рестораннарга төнлә эшләргә рөхсәт бирүне туктату турындагы карарга да аңлатма бирде. Хәзер вазгыять шундый, кафе-рестораннар төнлә эшли алмый. Бераз вакыт узгач рөхсәт кабат бирелә башларга мөмкин. Пандемия вакытында нинди чикләүләр кертеләчәген алдан белеп булмый. Алар сәгате минуты белән кабул ителергә мөмкин. Шул ук вакытта моңа кадәр бирелгән рөхсәтләр үз көчендә кала. Хәзер Татарстанда 21 кафе һәм ресторан халыкны төнлә дә кабул итә ала. Су анализлары билгеле булды. 2 атна элек Казанның Атар бистәсе янында урнашкан Шанхай күлендә 3 катлы йорт кадәр биеклектә күбек җыелу турында сөйләгән идек. Аны беренчеләрдән булып җирле халык күреп ала. Химик катнашма нәтиҗәсендә барлыкка килгән дип фаразлыйлар. Әлеге видеоны социаль челтәргә дә урнаштыралар. Урынга экологлар да килде, алар су үрнәге алды. Аның нәтиҗәсендә нитритларның 4,75, сульфатларның 3,62-гә артып китүе дә ачыкланган. Әлеге турбаларның кем балансында икәнен ачыклау өчен Казанның башкарма комитеты тышкы төзекләндерү комитетына сорау җибәргән. Закон буенча Россия Федерациясе кодексының 8-13 статьясының 4-нче өлеше буенча административ штрафка тартылачак. Бу вазифаи затлар өчен 50 меңнән 80 меңгә, юридик затларга 150 меңнән 300 мең сумга кадәр каралган. Казанда онкологларның зур конференциясе үтә, анда катнашучыларны хөкүмәт йортында Рөстәм Миннеханов кабул итте. Сәламәтлек саклау сыйфатын һәм яман шиш авыруларына каршы көрәш чараларын яхшырту турында фикер алыштылар. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан онкологлары Россиянең һәм чит илләрнең әйдәп баручы белгечләре белән актив хезмәттәшлек итә. Бу яңа казанышларга тәргиш бирәчәк. Яман шишкә каршы көрәш хезмәтен үстерүгә, аның матди техник базасын ныгытуга зур игътибар бирелә. Яман шиш авыруларын ачыклау, дәвалау һәм терлекләндерүдә яңа алымнар, бүген кайсылары уңышлы кулланыла, нәтиҗәләре нинди? Казандагы онкологияне дәвалаудагы инновацияләргә багышланган конференциядә шул турыда сөйләштеләр. Россия күләм чарада халыкара экспертлар да катнаша. Форум Татарстанда онкология хезмәте һәм Казан онкологлар мәктәбе оешканга 75 ел тулуга багышланган. Яман шиш белән авыручыларны бүген ничек дәвалыйлар, ни өчен андый диагноз куелучылар артырга да мөмкин. Бу хакта киләсе материалда. До конца приводишь, что? Ярты ел элек табиблар 22 яшьлек Ширмешән егете Руслан Латыйповның аягында яман шиш тапкан. 6 химиотерапия курсы уза, бер операция кичерә. Хәзер сул аягы эчендә протез. 1-2 айдан тезен бүгәргә яраса, ярты елдан гадәттәгечә йөри башлар дип өметләнәләр. Нога болела на протяжении 3 месяцев. 3 ай дәвамында аягым авыртты. Томография ясарга башка шәһәргә җибәрделәр. Казанда исә диагнозым расланды. Операция ясадылар, инде иң авыры артта калды. Сөягендә яман шиш булучылар нигездә 40 яшькә кадәрге кешеләр ди табиблар. Республика онкология үзәгенең терәк хәрәкәт органнарындагы яман шишне дәвалау бүлегендә технологияләрдә, ысулларда заманча. 75 ел элек онкология мәктәбенә нигез салучыларның эшен дәвам итәләр. Узган ел гына биредә операцияләрнең 56 төрдәге яңа алымнарын куллана башлыйлар.
Онкологик авырулар белән көрәшүчеләрне менә шушындый заманча технологияләр ярдәмендә дәвалыйлар. Мәсәлән, әлеге аппарат кан тамырлары аша яман шиш булган органга үтеп кереп, аңа химик матдәләр кертергә һәм шул рәвешле яман шишкә көч биреп торучы артерияләрне томаларга ярдәм итә. Илдар Сафин инде 20 елдан артык яман шиш диагнозы куелган авыруларны дәвалый. Безнең бүлеккә ел саен 500-600 кеше килә ди ул. Эмоциональная составляющая нашей работы тоже. Бигрәк тә авыруларның рухи халәтенә игътибар итәргә тырышабыз. Әлеге шир турында белгәч тә, аларда нигә нәкъ мин дигән сорау туа. Авырулар безгә өметләнәләр, ышаналар, күзебезгә генә карап торалар. Монда рухны сындырмауда, дәвалау алымнарын комплекслы куллану да мөһим. Соңгы ярты елда гына Татарстанда 7000-гә якын кешедә яман шиш ачыкланган. К сожалению, заболеваемость. Авыручылар арта, менә үлүчеләр саны кими. Яман шишне башлангыч чорында ук ачыклау күрсәткечләре дә хәзер элеккеге елларга караганда югары. Табиблар монда диспансерлаштыруның әһәмиятен ассызыклый. Дөрес, пандемия сәбәпле халыкны планлы тикшерүгә зыян килде диләр. В течение года мы Диспансерлаштыру тукталып торганда 1 ел эчендә без бик күп вакытны югалттык. Берничә елдан кызганыч моның нәтиҗәсе күренәчәк инде. Авыруы башлангыч стадиядан узган кешеләр артачак. Әгәр хәзер диспансерлаштыруга ныклап алынсак, югалтулар әзрәк булыр. Татарстан онкология авырулары белән көрәш буенча федераль проектта катнаша. Яман шиштән үлү очракларын киметү өчен төбәк проекты да гамәлдә. Республика онкология үзәге бу тармакта Россиядәге иң зур дәвалау учреждениесе санала. Әлмәт, Яршаллыда филиаллары бар. Быел балалар клиник хастаханәсе карамагында онкогематология үзәге ачылды. Анда хәзер 23 сабый дәвалана. Хастаханәләрне яңартуга, дәвалауда яңа алымнарга өстенлек бирелә. Конференциядә алар белән уртаклаштылар да. Профессионалы будут обсуждать. Үз эшенең осталары яңа җиһазлар белән эшләү онкология хезмәте эшен нәтиҗәле итү турында сөйләшәчәк. Без үз чиратыбызда диспансерлаштыруның вакытында дәвалануның мөһимлеге, гаиләсендә яман шиш авырулы кеше булганда үз-үзеңне ничек тотарга кирәклеге турында сөйләячәкбез. Тәҗрибә уртаклашу иртәгә дә дәвам итәчәк. Инзилә Хөсәйнова, Гөлназ Сайфетдинова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның 9 районында транспорт компанияләренә ташламалы пассажирлар ташудан килгән матди зыянны капларга булышачаклары бу исемлектә кемнәр бар? Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Казансу елгасының уң як яры нинди булачак? Бүген президентның халыкара архитектура конкурсы нәтиҗәләре белән таныштырдылар. Исегезгә төшерәбез. Ривьера күңел ачу үзәге янындагы 9 гектар майданны төзекләндерү проектларына конкурс апрельдә игълан ителгән иде. Дөньяның 24 иленнән 180-нән артык эш кабул иттеләр. Кемдер бу урында төрле төстәге заманча биек биналар, икенчеләр яхта клубы төзергә тәкъдим итә. Кайсы проектларны сайлап алдылар? Соң тулырак Илгиз Шакуров. Вот этот участок, это больше такого нет в центре Казани. Әлеге урынның мөһим һәм әһәмиятле булуын президент кат-кат искәртә. Монда нәрсәдер төзегәндә хата җибәрергә ярамый. Казансуның уң як ярын дөньяның иң яхшы архитекторлары ничек күрә? Рөстәм Миңнеханов һәр эш белән кызыксынып таныша. От того, как мы его правильно сформируем, он будет или достоянием нашей столицы, или такое состояние, когда мы не так что-то сделали. И проведение вот этого международного конкурса – это очень правильное решение. Барлыгы 188 проект үз эшләрен дөньяның 19 иленнән архитекторлар җибәргән. Алар алдында мөһим бурычлар да куйганнар. Мы просили. Без проектларда үзебездәге мәдәниятләрнең уртаклыгын чагылдыруны сорадык. Швейцария компаниясе бирдә 6 төстәге биек биналар төзергә тәкъдим итсә, Казан архитекторлары яхта клубын булдыру яклы. Проект шул ук урында төзеләчәк, парк белән дә бер стильдә булырга тиеш. Яшеллеккә игътибар тагын бер бурыч. Потому что взаимодействие с природой. Табигатьтә булырга теләү хәзер бөтен дөньяда киң таралган. Пандемия вакытында ачык мәйданнарның аеруча кирәк булуын яхшы аңладык. Архитекторларга иҗат иреге өчен Ривьера күңел ачу үзәге янындагы 9 гектар мәйдан җир бирелгән. В итоге выбрали 3. Без җиңүчене билгели алмадык. Финалга үткән 6 проект үзара 3-нче һәм 2-нче урыннарны бүлеште. Бу урында нәрсә булыр соң? Төгәл җавап әлегә юк. Моны архитекторлар, инвестор һәм шәһәр җитәкчелеге хәл итәчәк. Президент халык фикерендә исәпкә алырга боерды. Ну, я не такой крутой специалист, но мне все работы понравились. Они совершенно разные. Это хорошая школа для нас. Илгиз Шакуров, Марат Хөсәйнов, Яңа Гасыр каналы.
Рөстәм Миннеханов Казанның тарихи үзәген төзекләндерү буенча күчмә утырыш уздырды. Федераль әһәмияткә ия мәдәни мирас объекты булган Ушков йортын карады. Бу бинада элек республиканың милли китапханәсе урын алган иде. Президентка әлегә йортны ничек яңартачаклары турында сөйләделәр. Рөстәм Миннеханов бинаның тарихи йөзен бозмаска куша, аны җәмәгать майданчыгы итеп куллану юлларында уйлагыз диде ул. Четко распределить, кто может и хорошо восстановить вот эти специальные работы. Паркет, лепнину. Да, в облике, что было, и мы это сделаем публично. Рөстәм Миннеханов видеоэлемтә аша Мәскәү өлкәсендәге үзәк Буҗра автомобиль юлы ачылышында да катнашты. Бу чара Россия президенты Владимир Путин җитәкчелегендә үтә. Яңа магистральның озынлыгы 336 чакрым, шуның 260 чакрымлык өлеше түләүле. Владимир Путин Аурус автомобиле белән яңа юлдан да йөреп карады. Бүген танылган опера җырчысы Рафаэль Сахабиевның туган көне үзенчәлекле тавыш иясе саналган шәхеснең каберенә якыннары, дуслары, хезмәттәшләре чәчәк салды. Рафаэль Сахабиев опера театрында 30дан артык роль башкарган, шуларның яртысы татарча репертуардан. Алар арасында Нәҗип Җиһановның 6-нчы эш операсында Хан, Әнвәр Бакировның Тукай әсәрендә Тукай һәм башка рольләр дә бар. 1987 елда җырчыга ТАССРның халык артисты исеме бирелә. Чисталык әтиемнән бөтен нәрсә үзем җыештырам, үтүклим, киемне дә шулай әтием шундый булды. Киемне яратып киде, чисталык, өйдә дә чисталык яратты. Шул кадәр инде үләсе килмәде ул. Яшисе дип әле менә кызы бит әле институтларны бетереп Камиләмне бит әле менә үстереп кияүгә бирәсе бар, юл күрсәтәсе бар, шулай итеп. Бүген гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Шул уңайдан республиканың барлык гаиләләрен тәбрикләп, Рөстәм Миннеханов үз Instagram сәхифәсенә видео котлау урнаштырды. Семья – это компас, который направляет нас в этом мире. Это то, что вдохновляет нас достигать новых высот и помогает нам в трудные минуты. С Днем семьи, любви и верности! Бүген социаль челтәрләр, гаилә фотолары һәм котлау сүзләре белән тулды. Аларны депутатлар, район башлыклары, министрлар, мәдәният эшлекләре дә юллый. Интернетта хәтта мәхәббәт ул тыйнбына бергәләп карау дигән открытка да чыккан. Бу акциягә Рөстәм Миннеханов та кушылды. Ул Instagram битендә гаиләсенең сурәтен урнаштыра, анда барыгызга бер йөрәк дип язылган. Илдә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен 2008 елдан бирле билгеләп үтәләр. Бүген дә республика буйлап төрле тантаналар узды. Хүрнә гаиләләрне бүләкләделәр. Аларга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медальләр дә тапшырыла. Татарстанда йөзләгән парда никахлашты. Бәйрәм мизгелләре Рания Абдрахманова материалында. Приглашается семья Грановских. Андрей һәм Светлана Грановскийлар 5 бала тәрбияләп үстерә. 11, 9, 6, 4, 1 яшьлек ул һәм кызлары бар. Гаилә коруларына 13 ел. Секрет, наверное, в том, что... Сире бер-беребезне тыңлауда һәм аңлауда. Гаилә зур сабырлык таләп итә. Басынкы булу һәм Аллага ышануда кирәк. Дин кыенлыкларны җиңәргә булыша. Где воспитывают детей в православной вере. Андрей һәм Дарья Косач инде 20 елдан артык бергә. 7 бала, 5 малай һәм 2 кыз тәрбияләп үстерәләр. Были на одной кафедре. Бер кафедрада укыдык, университеттан соң өйләнештек тә, шуннан менә шундый зур гаиләбез барлыкка килде. Күп балалы гаиләләрне бүген гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненең төп сәбәпчеләре Изгеләр Петр һәм Феврония һәйкәле янында тәбрикләделәр. Әлеге Муром князьләре 8 июльдә вафат булган. Алар халык өчен мәхәббәт һәм тугрылык үрнәге саналган. Семья сегодня... Бүген гаилә күп санлы сынауларга дучар. Илдәге икътисади хәлләрдә аңайгын тоясы, әхлак мәсьәләсе дә бар. Гаилә ул безнең иминлекнең нигезе. Ныклы гаиләләр күбрәк булган саен дөньяда тынычрак тора. Һәр халыкны, һәр милләтне,
бары тик гаилә генә саклый. Без бит инде шундый җәмгыятьтә яшибез. Һәр халыкның бәйрәмен үзебезнеке дип кабул итәбез, чөнки бергә яшисе. Пар балдаклар кияләр бит парлап гомер итергән. Бүген Казан ЗАГСларында 88 пар үзләренең вәгъдәләрен һәм мөнәсәбәтләрен рәсми рәвештә терки балдаклар алмашына. 8 июль датасын сайлаулары да юктан түгел. Әлеге парларның барысы да бу датаның символик булуына ышана. Казан гаилә үзәгендә 50-гә якын пар өйләнешә. Күзләрендә шатлык, кулларында гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне символы ромашка бәйләме. Мы вообще приехали из Нижнего Новгорода, чтобы... Без нәкъ менә Казан гаилә үзәгендә язылышыр өчен Түбән Новгородтан килдек. Кышын экскурсиягә килгән идек. Шәһәр шундый шады, 8 көнен алдан сайлап билгеләдек. Мы уже об этом полгода. Туебыз 8 июльдә булачак дип ярты ел алдан план корып куйдык. Бүген бит гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне дә. Как бы очень любим друг друга. Без бер-беребезне бик яратабыз, гомер буе бергә буласыбыз килә. Шуңа мондый көнне сайладык. Есть очень разного возраста. Өйләнешүчеләрнең яшьләре төрле. 18 яшьлек егет-кызлар да бар, 40-тан узып китүчеләр дә, әмма барысы да 8 июльне гаилә кору өчен матур көн дип саный. Барлыгы Татарстанда бүген 174 пар өйләнешкән. Алар өчен менә бу 25-шәр ел бергә яшәүчеләр зур үрнәк. Бүген гомер буе мәхәббәттә һәм бер-берсенә тугры булып яшәүче парларга махсус бүләк мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырдылар. Аңа Казанның 10 гаиләсе лаек булды. Шуларның икесе династия Ренат белән Рәхилә Касыймовлар 50 ел һәм аларның улы кызының гаиләсе Рәшит һәм Лилия Байбиковлар 30 ел бергә. Бик тиз үтеп китте гомер. Ул ниләр менә үткән еллар. Бер-береңне аңлашып торырга кирәк инде. Ну, бер-береңне яратып. 30 ел, 30 ай кебек кенә, наверное. Сизелми дә үтә. Балалар да шундый тиз үсә. Балаларның тәмен белеп, 30 елны тагын да тәмнәрәк, рәхәтен белеп, тәмен белеп яшисе иде киләчәктә дә. Нәкъ менә шундый Касыймовлар яки Байбиковларныкы кебек гаиләләр ихласлык, тигезлек үрнәге. Соңгы 15 елда Казанда аларныкы кебек медальне 100 пар алган. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Снижение цен на автомобили Nissan в автоцентре РРТ. Только сейчас от 999 тысяч. Спешите в автоцентр Nissan на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки. Перцы со стенкой толщиной до 1 сантиметра. Вот какие они, перцы серии «Полководцы» от компании «Сидек». Мощные, ароматные, сочные, урожайные. Спрашивайте семена «Сидек» в магазинах вашего города. Хочешь на море? Дельфинарий приглашает. Феерическое шоу с морскими животными, незабываемое плавание и фото с дельфинами на память. Телефон в Набережных Челнах 999-723. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 320101 и на Чуйкова 54Б. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда аяз һәм кояшлы көн көтелә. Төньяк көнбатыштан килгән антициклон һава массаларын шактый җылытканга күрә, республикабызда температура тагын 1 градуска күтәрелә. Шулай да җил төньяктан искәнгә күрә көнне бераз суытып тора, төньяк көнчыгышта көндез 30 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста коры һәм эссе булачак. Бу көннәрдә республикабызда температура нормадан 5 градуска югары, ә киләсе атнадан һава шартлары үзгәрә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта кояшлы көн көтелә. Җил төньяктан көньяк көнбатышка юнәлешен үзгәртүчән. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә аяз, кояшлы һәм явым-төшемнәрсез. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта һава шартлары үзгәрми диярлек. Бу көннәрдә югары температура тәэсирендә урманнарда янгын чыгу куркынычы зур. Табигать кочагында сак аш итсәгез иде.
Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм булар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Сез бу сернең операциясыз да юкка чыгарга мөмкин булуын беләсезме? Оксана Кузина умыртка баганасын дәвалау буенча операциясыз технология авторы. Бу хакта сөйләргә яратмыйлар, әмма бу сернең операциясыз да юкка чыгуы мөмкин. Доктор Ост умыртка баганасына бу проблема белән көрәшергә һәм өр-яңадан эшли башларга яхшы шартлар тудыра. Бу сер хроник авырулар, шикле хәрәкәтләр эзсез югалырга мөмкин. Бер нинди дә фокуслар түгел, бары тик алдынгы технологияләр генә. Доктор Ост. Башкалабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. 34 градуска кадәр җылы. Төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чыдамлылыгы 40%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау булыгыз.